Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесе сезне шәршәмбе кичендә кайнар сәламлый. Һәм бүген без сезне җырлы бүләк тапшыруын карарга чакырабыз. Бойлар сабасында яшәүче Дәүләтшина Илсөяр Владик кызына 55 яшь дип язылган безнең бүген тапшыруыбызга килгән котлау хатында. Иң якын, кадерле кешебезне юбилее белән тәбриклибез дип язалар. Хөрмәтле юбиляр, сезнең иң кадерле якын кешеләрегез. Кадерлебез Илсөяр, сине чын күңелдән юбилеең белән котлыйбыз. Сәламәтлек, бәхет, куанычлар, озын гомер телибез. Әрне сагыш белмичә, гел шулай изге күңелле булып, якты дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп, бергә күңелле яшәргә Ходай насыйп итсен иде. Сөйкемле йөзең шатлыклардан гел балкып торсын. Язмышның ачы җилләре сине читләтеп үтсен. Гомерең буена авырлыкларга, тормыш ваклыкларына бирешмичә, олы җанлы, киң күңелле, ярдәмчел кеше булып кал. Ленар белән пар канатларыгызны тигез кагып, балалар игелеге, оныклар куанышы күреп яшәргә язсын әле сезгә. Алдагы гомер елларыңны да сау-сәламәт, күтәренке кәеф һәм туган тумачаларың, якыннарың белән бәхетле көннәрдә үтәргә язсын диеп телибез. Зур бәхетләр юлдаш булсын сиңа. Көннәреңне шатлык бизәсен. Сәламәтлек ярты бәхет диләр, шушы бәхет читләп үтмәсен. Озын булсын синең гомерең. Тыныч булсын һәр чак күңелең. Бәхет чишмәләрең мул аксын, зур шатлыклар белән таң атсын. Синең тормыш юлларыңда очрамасын киртәләр, гел бәхетләр һәм шатлыклар алып килсен иртәләр. Гомер юлың озын озак булсын. Матур тормыш аны бизәсен. Гомерең бәхет белән үтсен, авырлыклар бер дә килмәсен. Бәхет алып килсен еллар, кайгы хәсрәт килмәсен. Шатланда көл, гөрләп яшә, сагышны һич белмәсен. Юбилеең котлы булсын. Шатлан, куан, елмай көл. Җирдә яшәү зур бәхет ул, яшәвеңнең кадерен бел. Шулай ук Илсөярның кызы Илсинәне дә үткән туган көне белән котлыйбыз. Кадерле сеңлебез, сәламәт булып, дилүс белән тигезлектә кызыгызны исән-сау үстереп, мул тыныч тормышта гомер итегез. Бәйрәмегез белән котлап, әниебез Рафилә, абыегыз Ринат белән Әлфия, балаларыбыз Илнар белән Алсу, Илнар белән Алмаз, оныкларыбыз Салават, Булат, Таңсылу, Дилия, Зифа һәм Нурхан диелгән иде әлеге котлау хатында. Хөрмәтле юбиляр, бойлар сабасында яшәүче Дәүләтшина Илсөяр Владик кызы, сезне чын күңелдән зур юбилеегыз, 55 яшь тулган көннәрегез белән котлыйбыз. Аллаһы Тәгалә сезгә иң мөһимен зур байлык, саулык, сәламәтлек бирсен. Балаларыгызның рәхәтен күреп, тигезлектә оныклар сөеп, матур гомер кичерегез. Эшләрегездә, тормышларыгызда һәр вакыт уңышлар юлдаш булсын. Шулай ук инде кызыгыз Илсинәне дә туган көне белән чын күңелдән тәбриклибез. Bulutlarga tasma urый серле яшен, bulutlar үксеп түгә ашы яшен. Туганлыкның бер өзелсә аралары, түзәл алмас әрнеп сыкрар яралары. Туган белән туган булып яшәү кирәк, шатлык килсә кайгы тисә туган терәк. Туган белән тормыш үзгәрләп бара, сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән туган булып яшәү кирәк, шатлык килсә кайгы тисә туган терәк. Туган белән тормыш үзгәрләп бара, сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Яшен сыйпап юатса да болытларыны, булмас инде элеккедәй җылытканы. Туган җаннар туганлыкны югалтмасын, туган барда ятлар килеп юатмасын. Туган белән туган булып яшәү кирәк, шатлык килсә кайгы тисә туган терәк. Туган белән тормыш үзгәрләп бара, сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән туган булып яшәү кирәк, шатлык
килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Яшен һаман болытларны күзләп йөри. Болытларны рәнҗеткәнен әллә белми. Туган белән туганлашу күркәм гадәт. Туган җебен эзмәгәнне көтә җәннәт. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Бу биксирәк кан группасы. Бүгенгә бездә ул юк. Миндә бар. Без туганнар. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Җырлы бүләк тапшыруына килгән котлау хаты менә шул иде бүгенгә. Хөрмәтле туган көн иясе Илсияр ханым һәм Илсинә ханым, сезне чын күңелдән бәйрәмнәрегез белән тәбрик итәбез һәм алга таба да сәламәтлектә, тигезлектә, куанычлы гомер кичерүегезне теләп калабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, якыннарыгызны тәбрикләп, котлау хатларыгызны Саба дулкыннары телевидениесына җырлы бүләк тапшыруына юллагыз. Бергәләп якыннарыгызны матур бәйрәмнәре белән котлыйк әле. Ә бүгенгә әлеге тапшыруыбыз кысаларында сезнең белән саубуллашабыз, чыгарылышыбыз әле алга таба дәвам итә. Безнең белән калыгыз.